Михрбанлык әсәрен Илфак Хафизов Мөгъҗиза театры өчен махсус язган. Ул интернет аша танышып дуслашкан малай кызлар турында. Гаджетлар ярдәмендә аралашканда барысы да үзен ялгыз хис иткән. Көнкүреш кыенлыгы аларны бу хәләттән коткара. Фатирларында ут бетә, интернет булмагач балалар урамга чыгарга мәҗбүр. Чын дуслыкның, җанлы аралашуның тәмен шунда татыйлар. Ап-ак болытлар арасында üşüp girsәң иде бар. Физик мөмкинлеге шикле артистлар сәхнәдә үзләрен бик иркен тота. Тәҗрибәле остазлар белән шөгыльләнгәч, рольләрне дә яхшы башкаралар. Театр ул минем өчен хыял тудыру. Монда дуслар белән аралашу рәхәт. Әлеге театр студиясе быел 5-нче сезонын ачты. Аны Мөгъҗиза дип атарга балалар үзләре тәкъдим иткән. Тинчурин театры сәхнәсендә чыгыш ясауларын һәм артист булу теләкләре чынга ашуны чын Мөгъҗизага тиңлиләр. Аны Лимамиев Галескар Камалның беренче театрында Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызларында уйнаган. Хәзер аның өчен сәхнәдә үзе генә уйнаячак. Махсус моноспектакль язылуын әйтте. Анелның режиссер да буласы килә икән. Режиссер булсам, сәхнәгә шундый сәламәтлекләре җитлеккән балалар турында пьеса язар идем. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Айрат Якупов шигырь укырга ярата, артист булгач хәтерне яхшыртырга кирәк ди. Сәхнә осталыгының башка серләрен аларга Кәрим Тинчурин театр артистлары Гөлназ Нәүбәтова белән Салават Хәбибуллин өйрәтә. Әлеге балалар белән эшләү башта авыррак иде, шундыйсын әйтик. Аннары соң инде без бер-беребезгә күнектек. Һәм шуннан соң инде бер-беребезне аңлый башлагачтан соң безгә күпкә җиңелрәк булып китте. Бу балалар менә бөтен телекләре белән, җаннары, тәннәре белән эшлиләр шушында. Мөгъҗиза театр студиясын булдыруда Тинчурин театры директоры Фәнис Мөсәгыйтов зур өлеш керткән. Беренче вакытларында анда 7 бала йөрсә, хәзер 15 кеше шөгыльләнә. Аларга бар яктан да Во благо вместе инициатив төркеме җитәкчесе Альбина Сәлимгәрәева булыша. Режиссерлары Зөфәр Харисов яшь артистларның уңышларына чын күңелдән куанып, яңа премьера куярга теләвен белдерде. Шушы көннәрдә Аллаһ бирсә, Экзюпериның маленький приз, бәләкәй принцына тотынырга ниятләп торабыз, чөнки принц бездә табылды, бер матур гына, чибәр генә бер җегетебез дә пәйда булды. Бездә аның апасы йөридер инде, шул энесен алып килде. Мөгъҗиза театр студиясе бик күп конкурсларда җиңү яулаган. Мөмкинлекләре шикле булса да, сәләтләре шиксез балаларның. Шуның белән дә бәхетле алар. Шулпан Касыймова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы.